Biz sizning ilgingizga bik sho'xmiz. Birinchidan, ikkinchidan әлеге бәйгенең шулай дәвамлы булуы, бу инде әйтәсем килә, Азарбайҗанның әсәр булганында мөдәввинә тәйзә тарафында аларга хезмәт итеп бетерә кирәк. Biz рәхмәт итәбез, чөнки безнең районда безнең якташларыбыз шушы бәйгене барлыкка китергәннәр икән. Һәм бүгенге әлеге бәйге дәвамлы һәм дәвамында аларның районнарның үзешенә алган икән. Бу бик тәэсирле. Чөнки алганда бездә бит яшь һәрбер медиа тармакта өлкәннәр арта бара. Яшьләр кими баралар. Әмма сез бүгенге алган, бүгенге булган туплаган белемнәрегез, караган, әзерләнгән материалларыгыз, бер-берегез белән аралашуыгыз, бу алганда сезнең әлеге өлкәгә, безнең направление буенча өлкәгә бирәләр икән. Менә бу безнең өчен бик зур нигез.